Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева итсәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Әлмәт яшүсмерләре зәй буйлап езе. Футбол яки туп өчен сугыш сәнгате. Бәхетле Әлмәт марафоны шәһәрлеләрне янә сөендерде. Көзгө жылы көннәрне балалар һәм яшьләр эшләре идарәсе дә актив үткәрә. Әлмәт яшүсмерләре җирле флора һәм фаунаның матурлыгын үз күзләре белән күрә алдылар. Катамараннарда Дала Зәй елгасы буйлап йөзделәр. Вакыт үткәрүнең шундый түрі җыелган һәркемгә үзенчә кадерле. Кем өчендер катамаранда йөзү беренче тапкыр үзенә күрә адреналин стилеп тоны яшьләр дә, өлкәннәр дә. Ләкин барлык катнашучыларны команда рухы берләштерә. Хәтта әлегә бер-берсе белән таныш булмасалар да. Чараның мөһим максаты да шул дип ышандыра оештыручылар. Это классная возможность в закрытии сезона, последний солнечный день, побыть с родными, близкими, с окружающими, с друзьями. Классная практика для того, чтобы снять напряжение, улучшить свои семейные отношения. Бу юлы экосплавта 12 кеше катнашты. Балаларга катамараннарда 2 километр чамасы Тихоновка күпереннән Урсалы күперенә кадәрге араны үтәргә туры килде. Учитывая тот факт, что я уже не первый раз катаюсь на сплаве, это прям очень крутой опыт, очень интересно. Ты познаешь много нового для себя, ты смотришь интересные места, тем самым у тебя, можно сказать, поднимает социальная батарейка. Катнашучылар арасында кызыклы сәяхәттән читтә кала алмаган ата-аналар да бар. Сплав это первый раз у меня вообще. Ну, я плавала на сапах только, а это вообще другое. Ну, ожидаю восторга, наверное, адреналина. В конце лета еще погулять. Солнышко еще нас радует. Катамараннардагы сәяхәт 2 сәгатькә якын дәвам итте. Сентябрьнең җылы көннәренең берсен командалар саф һавада матур пейзажларга сыкланып үткәрергә өлгерде. Ә иң мөһиме, яңа дуслар табып кайтып китте. Яшьләр эшләре буенча федераль агентлык Росмолодежь гранты 2нче сезон бәйгесенә гаризалар кабул итә. Бәйгедә 14 яшьтән 35 яшькә кадәрге Россия Федерациясе гражданнары катнаша ала. Алар җиңү очрагында үз уникаль проектын гамәлгә ашыру өчен 1 миллион сумга кадәр ярдәм ала алачак. Гаризалар кабул итү 2023 елның 24 сентябренә кадәр барачак. Бәйгенең тулы кагыйдәләре белән яшьләр эшләре буенча федераль агентлыкның рәсми сайтында һәм ФГАИС Молодежь России сайтында танышырга мөмкин. Иртәгә Әлмәттә Татнефть Әлмәт ярым марафоны узачак. Беренче старты сәгать иртәнге 8-дә башлана. Традиция буенча ярым марафон музыкаль һәм төрі музыка затуында бара. Катнашучыларга маршрутта барабанчылар, халык коллективлары һәм җирле артистлар ярдәм итә. Ярым марафон барышында колабызда кайбер урамнарда транспорт йөреше тукталып торачак. Иртәнге 6-дан 16 сәгатькә кадәр Ленин, Чехов, Гагарин, Шевченко урамнары ябыла. Транспорт чаралары хәрәкәте вакытлыча чикләнгән чорда Гафиятуллин, Совет урамы, Риза Фәхретдин, Белоглазов урамнары, Төзүчеләр проспекты, Өлешә, Шевченко урамы буенча урап узарга мөмкин. Башка чыгу юлларының ябылуы хакында Әлмәт муниципаль районының порталында тулырак таныша аласыз. Республикада кабул ителгән төрле программалар һәм Татнефть компаниясе ярдәме барабәренә төбәгебез күптән инде спортта дан казана. Бу әлеге юнәлештә үсәргә мөмкинлекләр булганга күрә шулай. Футбол буенча гына да Әлмәт спорт мәктәбе 3 юнәлештә эшли. Муниципаль мәктәпнең 4 объектында авыр атлетика, триатлон һәм футбол буенча чемпионнар үсә. 800 бала арасында 600-гә якын бала футбол белән шөгыльләнә. Мои тренера Валерий Дмитриевич Карасев, Юрий Александрович Клетухин такие были. Вот, то есть все детство, все юношество. Ну, здесь, да, прошел я полностью эту футбольную школу, да.
Руслан Галиев 7 яшендә футболга килә. Әлмәтнең футбол буенча спорт мәктәбен тәмамлаган безнең герой инде 13 ел үз белем күнекмәләре белән бүлешә. Руслан үз һөнәрен бик ярата. Футбол буенча спорт мәктәбе тренеры Джонатан белән бирелеп эшләгәнне аның җитәкчелегендә шөгыльләнүче спортчылар да сизә. 2005 елда туган егетләр командасы спорт мәктәбен 2нче өлкәннәр разряды белән тәмамлый. Аларның чыгарылышыннан соң Руслан Галиевка кызлар командасын өйрәтергә тәкъдим итәләр. Февральдән безнең герой өлкән һәм кече командаларны алып бара. У нас летнее первенство идет с девочками. У меня 2 команды девочек. Это старшие девочки 2009-2010 года рождения и младшие девочки 2011-2012 года. А на той неделе с девочками 2009-2010 года мы стали серебряными призерами первенства Республики Татарстан, завоевали 2 место. Это большой успех для нас. Вот. А с младшими девочками мы в начале сентября мы поедем в финальную часть в город Казань. Тренер кызларны бушлай футбол белән шөгыльләнергә спорт мәктәбенә чакыра. Хотелось бы, чтобы все-таки футбол, как женский футбол, он становился более популярным в нашем городе, в городе Альметьевске. Вот, потому что во всем мире он очень популярен сейчас. То есть буквально на днях закончился чемпионат мира по женскому футболу. Да? Вот, очень он популярен. Футбол в Казани, в Набережных Челнах. И нам бы хотелось, чтобы эта тенденция и у нас также была, потому что чем больше девочек, тем сильнее мы будем, как говорится. Pedagog һәм ұстаз йылында сәламәт буын тәрбияләүче тренерлар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Киләсе сюжетның герое 35 елга якын егетләрдән спортчылар тәрбияләүче Владимир Карнаухов. Владимир Карнаухов 1987 елдан башлап футболчыларны тәрбияли. Балалар белән эшләү җаваплы эш икәнне аңлаучы остаз һәр даим белемен арттыра. Мы отучились на категории С УЕФА. Это дает право работать со всеми возрастами детских команд и со взрослыми. Это, можно сказать, С УЕФА – это начальный этап, где можно двигаться дальше. 4нче дистә ел Владимир Карнаухов футболга да, балаларга да зур мәхәббәт белән эшли. Я подающий и полузащитник. Мне нравится футбол тем, что это развивает силу, я становлюсь сильнее. Я занимаюсь с 5 лет, занимаюсь 6 лет. У меня 5 своих кубков и 27 медалей. Әлмәт районы футбол буенча спорт мәктәбенең Алан манежында Владимир Геннадьевич спорт бәйрәме оештырды. Чакырылган кунаклар балаларның яраткан геройлары образларында аниматорлар булды. Спортка мәхәббәт тәрбияләүгә юнәлтелгән бәйрәм күңелле һәм кызыклы узды. Балалар өчен оештырылган чара ата-аналарга да, балаларга да шатлык бүләк итте. Минем улыма 5 кенә яшь булса да, без бик теләп футболга йөрибез. Безгә бик ошый. Безнең тренерларыбыз бик әйбәт, балаларны бик нык кызыксындыралар. Һәм инде киләчәктә дә шушы спорт төркеменә йөреп, алда да уңышларга ирешергә телибез. Мы провели этот праздник, День открытых дверей. Мы хотим, чтобы мальчишки больше приходили, больше занимались. Сами видите, как у нас проходят тренировки, весело, интересно. У нас хорошие специалисты, тренеры. Поэтому приглашаю всех детей 2017 и 2018 годов рождения, спортивную школу по футболу. Понедельник, среда, пятница, в сентябре месяце, 19:00. Лина Хасяншина, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Больше всех ходил на тренировки, получает пирожек Павел. Да, Паша, вот он, вот. Давай, сейчас твоя задача. Возьми этот мяч. Вот так вот поднимаешь его над головой и очень громко кричишь. Ладно, прям. Готов? Да. Давай, на счет 3. 1, 2, 3.
Бәхетле әлмәт марафоны дәвам итә. Бу атнада яшьләр үзәге каршындагы мәйдан скейтбордчылар белән тулы иде. Алар исә биргә җыелучыларга үз осталыкларын күрсәттеләр. Бәхетле әлмәт яшьләр марафоны һәр чәршәмбе яшьләр үзәге янындагы мәйданчыкта уза. Бу очрашуның максаты экстремаль спорт түрен үстерү. Үсешнең төп аспекты ярышлар үткәрү. Просыпается у ребят соревновательный дух и повышается уровень вообще экстремального спорта у ребят. Ну а призы — это символика, которая подкрепляется очень хорошо, чтобы у ребят был, так сказать, стимул прыгать выше, дальше, красивее. Трюкларны һәр кайсыбызда эшли ала, ди спортчылар. Моның өчен теләк кенә кирәк. Башкару манерасы һәм техникасы бер төрле була алмый, чөнки бер үк трюкны һәр кайсыбыз үзенчә башкарырга мөмкин. Чара кысаларында һөнәрчелек нокталары оештырылган. Аларда кызыклы мастер-классларда катнашу мөмкинчелекләре бар. Люди всегда хотели чему-то научиться новому, но испокон веков кожаное ремесло, это, как говорится, уже с давних времен укоренилось в нашем быту. Это мероприятие сочетает очень много в себе. Здесь есть и творческие мастер-классы на самые разные тематики, и какие-то развлекательные программы от ведущего, конкурсы, танцы. Каждую неделю это разная тематика. И также общение с своими сверстниками и со взрослыми ребятами, которые их могут чему-то научить. Марафон яшьләр эшләре буенча федераль агентлык һәм Татарстан Республикасы яшьләр эшләре буенча министрлыгы ярдәме белән яшьләр өчен төбәк яшьләр сәясәтен комплекслы үстерү программасы кысаларында уза. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.